Шахри Qozon редакциясында кунакта Әбри Хәбриев. Әбри, сәлам. Сәлам. Хәлең ничек? Аллага шөкер. Сезне хәерле булды. Әйдәле үзеңнең берәр яраткан шигыреңне укып күрсәт әле безгә. Яңа февраль март. 2 мартта язылган шигырь икән. Быел язылган шигырь кешеләр дип атала. Янәшемдә кошлар булып сайрап, читкә киткәч, пычак чәчтеләр. Бу дөньяда әйбәт кешеләр бар, кызганыч бар, явыз кешеләр. Уңышларга сөенгәндәй итеп яннарында бетерештеләр, ихлас җаннар белән бер тирәдә йөри мискин көнче кешеләр. Ярдәм кирәккәндә гел ачыкмын, тик әрсезләр өстән төшлиләр. Бер булышма, сине шәйнә безә бары үзен сөйгән кешеләр. Бер караштан фикер чыгаралар, саран, надан, ахмак ишеләр, чын адәмнәр сирәгәя бара. Кешелексез хәзер кешеләр.